Син хатын-кыз диләр миңа, аңлый алмыйлар холкым. Иртән кояш, кич болыт мин, я салкын мин, я ялкын. Син гүзәл зат диләр миңа, белмиләр шундыр өсөн. Кирәк икән ташны ярып утка суга керермен. Ханбикә дә түгел үзем, фәрештә дә түгелмен. Мин гап-гади татар кызы, җырга гашыйк күңелем. Мин хатын-кыз, кемдер өчен апа, сеңел, әнимен. Бар җырымны назга тулып, кадерлидер күңелем. Син хатын-кыз дигән чакта, уйланам шул чактырып. Бер кем мәңге чишә алмас, калыйм табышмак булып. Әлеге шигырь белән башлап җибәрүебез юкка гына түгел. Бүген бездә кунакта нәкъ менә шушы шигырьнең авторы Эльвира Әхмәтова. Эльвира бик күп җырлар, бик күп шигырьләр авторы. Шуның өстенә әле ул Татарстан Республикасы мәгълүмат һәм масса күләм чаралар агентлыгы җитәкчесенең беренче урынбасары, Татарстан Республикасының атказанган матбугат хезмәткәре, Татарстан һәм Россия журналистлар берлеге әгъзасы. Хәерле көн, Эльвира. Хәерле көннәр, Гөлназ, хәерле көннәр, хөрмәтле милләттәшләребез. Эльвира, мин сиңа карап сокланам. Менә бүген син мине шаккатырдың. Шундый матур милли образда син. Күзләр тимәсен. Менә безне караучыларыбыз да нәкъ шулай дип уйларлар. Менә шушы милли кием белән килү теләге ничек туды синдә бүген? Беләсеңме, Гөлназ, тышкы кыяфәт, кием, ул синең ичке кичерешләрең, ичке тойгыларың. Минем менә бүгенге тапшыруга шушы матур күлмәкне киеп, үзебезнең милли киемебезне күрсәтеп, изүләребезне, калфакларыбызны киеп килүемнең дә сәбәбе халкым белән аралашканда бер тулгында булырга теләгем. Әйе. Субханалла, күз тимәсен дип карыйк. Эльвира, синең эшләү урының бу инде зур дәрәҗә. Ләкин без эшкә кагылмыйча торыйк бүген. Без бүген синең белән иҗатың турында сөйләшәсем килә минем. Синең менә булмышың, туган ягың, әти-әниләрең, гомумән, менә шушы татар шигъриятенә килүең турында сөйләшәсем килә. Инде сөйләшүне әлбәттә бала чактан башлыйк. Әгерҗе яклары. Бу бит инде татар халкына бик күп затлы, зыялы шәхесләрне биргән төбәк. Менә әгерҗе ягыннан чыккан Эльвира Әхмәтова кая ул дип сорасалар, әгерҗе дип әйткәндә син нинди хисләр кичерәсең? Мин горурланам. Мин һәр вакытта да татар булуым белән, татар кызы булуым белән, Татарстанда яшәүем белән һәм әлбәттә әгерҗе районында туым белән горурландым һәм горурланачакмын. Мин гап-гади авыл кызы, гади генә татар гаиләсендә туып үстем. Әби бабай белән бергә тәрбияләнеп, бер төбә астында без әби бабай, әти-әниләрем бергә яшәдек. Әби бабай белән үскән балалар, алар башкачарак була бит. Әйе. Инде иҗатка килгәндә шигырьләрне кечкенәдән яза идем. Чөнки минем әтиемнең әнисе Фәүзә әбием гомер буе шигырьләр язган һәм аның шигырьләре район газетасында басылып килгән. Мин шигырьләремне 4-5 классларда укыганда яза башладым. Беренчел эшләрем ул мәктәптә төрле чаралар үткәргәндә сценарийларга язылган шигырьләр иде. Инде тора бара үземнең уй кичерешләрем, тойгыларым барлыкка килә башлагачтын, инде мин төрле темаларга яза башладым. Эльвира, менә шигъриятеңдә туган якка мәхәббәт күренәме синең чаглама? Урын табамы? Әлбәттә, еллар үткән саен, гомер узган саен, безнең инде яшебез барган саен без туган якка ныграк тартылабыз. Әгерҗе районы Казаннан ерак районнарның берсе. Әйе. Шуңа шулай да минем гел туган якка күңелем, җаным тартылып тора. Һәм шигърияттә дә, җырлар язганда да мин туган як темасын әлбәттә калдырмыйм. Мисалга, Таңнар дигән җыр бүгенге көндә Асаева башкара, Гөлназ. Бу туган якка мәхәббәт темасы. Тау башында үскән иске имән, җилләр исәлдә шаулыйдыр. Кучып алып сәлам җиткер миннән, уйларны ул тирән аңлыйдыр.
şişme ağadır bit bağlıydı anın suları Süyem digen sözüden şul şakta yürek tuktap gir suladı Tağlar matur idi ul şeylerden Görür idim şunu bir baydı Yaşlıklarını dik biraz ağına Bulsaydı eğer uzayda Avlığınız zorma sizden? Мен ике авылда яшәдем. Кырында дигән авылда туып үсеп 3нче класска кадәр белем алдым. Һәм инде мәктәп елларын тәмамладым Яңа авыл дигән авылда. Бу ике авылда бик зур авыллар. Анда татар халкы да, удмуртлар да, рус халкы да яши. Халыклар шулай бер-берсе белән дустана, бер-берсенә йөрешеп, бәйрәмнәре бергәләп үткәреп яшиләр. Мәктәптә кайсы телдә укыдың? Мәктәпне мин татар телендә укыдым. Химия, физика предметлары да алар татар телендә иде. Һәм мәктәпне тәмамлагачтын, Алабуга педагогия институтына укырга кирдем. Филология факультетын тәмамлап Татар чыктым. теле буенча инде. Татар теле һәм татар әдәбияты, рус теле һәм рус әдәбияты буенча телләр белгече. Эльвира, менә шу Әгерҗе төбәгендәге татарларыбыз күбесе Ижауга юл алалар, анда да татарлар күп бит инде. Чөнки ул якын, сәбәбе шул. Син ничек Алабуганы сайларга булдың? Әйе, Гөлназ, чынлап та дөрес. Безнең Әгерҗедән Ижау шәһәре якынрак Әйе. һәм минем дусларым да, танышларым да, минем белән бергә укыган бик күп кенә кешеләр, алар Ижау ягына юл алып, тормышта шунда төпләнделәр. Ә инде Алабугага килеп чыгуның сәбәбе бер генә, минем әти-әниләрем күченеп киттеләр Алабугага. Мин әле мәктәптә укыганда ук. Һәм инде мин Алабуга институтына укырга кирип, тәмамлап, Алабуга телевидениесендә 4 ел эшләп Казанга күчендем. Эльвира, миңа калса, синең шигъриятеңнең иң актив чоры менә шу соңгы 5 ел. Ягышмыймы? Әйе, чынлап та Гөлназ шулай. Тормышта без бит инде төрле рольләр башкарабыз. Әйе. Гаиләбез барлыкка килә. Балалар кичкенә чакта инде мин күбрәк шул балаларны үстерү, тәрбияләү белән мәшгуль булсам, хәзерге көндә Аллага шөкер, кызым да, улым да зурлар. Инде кызым Элинага 18 яшь тула быел. Улым Исламга 15 яшь. Алар мөстәкыйльләр дип әйтергә мөмкин. Минем инде буш вакытларымда күбрәк иҗатка тартымлыгым сизелә башлады. Үземдә моны бик нык сизәм. Аннары соң тормыш юлымда бик талантлы композиторлар, бик талантлы кешеләр белән соңгарада аралашып, дуслашып яшибез. Мисалга Гүзәлия белән, Илназар дигән композитор белән. Һәм инде безнең хезмәттәшлегебезнең җимешләре шушы соңгы 5 ел эчендә туган бик күп җырлар. Иң беренче җырың? Иң беренче җырым хәтерләмим, Гөлназ. Хәзер күп бит инде булар. Ничә җыр бар икән хәзер менә шу вакыт эчендә? Бик күп тудылар бит. 100дән артык җырыбыз бар Субханалла. безнең, төрле композиторлар белән язылган. Ринас Әхметов, Гүзәлия, Илназар, Илдус Давлянов. Башкаручылар да бик күп бит, төрле-төрлеләр. Әйе, башкаручылар да, Аллага шөкер, 40тан артык Татарстан артистлары һәм инде Башкортстанда да бик күп кенә артистлар безнең җырларыбызны башкаралар. Изелмидә көннәр үтеп бара, кемнәр генә аны санаган мәхәббәтне бәреп хыялларга җиле давыллар үтте арадан көтәм сине ине дә күптән үткән ине дә үпкәм калмаган сагышларым ялгышларым белән очкан киткән җиргә
Эльвира, менә үз җырыңны ишеткәндә нинди хис кичерәсең? Төрле хисләр булырга мөмкин. Ошаганы, ошамаганы буламы җырның? Мин инде текстны җиренә җиткереп башкарып чыгарга тырышам. Чөнки Гөлназ әйтергә кирәк, җыр тексты ул һәрвакытта да шигырь текстыннан аерыла. Аның башкача ритмикасы, анда башка алымнар кулланып языла ул. Шуңа күрә җыр тексты туар өчен ул әлбәттә бөтен яктан да камил булып формалашкан булырга тиеш инде. Хисләргә килгәндә төрлечә була. Минем шигырьләрем арасында иң яратканнары да бар. Алар инде минем күңелем аша, калебем аша уздырылганнары. Эльвира, әйдә менә шу урында бер шигырен укып кит әле. Әлбәттә. Нинди шигырен тәкъдим итәсең, Эльвира? Гөлназ, бик рәхәтләнеп, мин Язлар дигән шигыремне укып китәм. Чөнки бүгенге һава торышында, күңелдә, халәтедә язга туры килә. Әлбәттә. Язлар килә. Ашыктырып булмый, кичектереп булмый. Гөрләвекләр кышны куалар. Язлар килә үз вакыты белән, тыныч кына булсын дөньялар. Кайтыр тиздән кышлар, ярсып агар сулар. Йомарланган бүре сүтелер. Кыш сайравын кеше күңелләре тынычлыкта гына ишетер. Сөю канат кагар, тамчы булып тамар. Ак болытлар агып үтәрләр. Җаннар тыныч булсын, сөйгән ярлар берсен-берсе мәңге көтәрләр. Ашыктырып булмый, кичектереп булмый. Кар сулары кышны куалар. Язлар килә шулай һәр йөрәккә. Имин генә булсын дөньялар. Амин, шулай булсын. Амин, шулай булсын. Амин, шулай булсын. Эльвира, менә шигырь язганда мәхәббәт шигырьләре күбрәк бит инде. Күбрәк мәхәббәт шигырьләре җырга салына бит. Нәрсә күз алдында тулып языла менә бу шигырьләрне язганда? Бу иргә багышланган шигырьләрме, яисә алар башка ничектер күңел халаты белән бәйләнәме? Шагыйрәләрнең күңелләре бит инде аларның бер нәрсәдер омтылыш белән яшәргә тиеш. Әйе, Гөлназ, бу миңа бүгенге көндә бик күп бирелә торган сорауларның берсе. Чөнки WhatsApp-ка да язалар, социаль челтәрләрдә дә сорау биреп язалар миңа, интервью биргәндә дә сорыйлар. Каян килә бу темалар, бу халәт дип. Дөрес әйтәсең, Гөлназ, чынлап та шагыйрә кешенең җаны һәрвакытта да ниндидер тойгылар белән тулы булырга тиеш. Ул тойгылар сагышмы, кичерешләрме, бәхетме, яки сагынымы, башка тойгылармы? Әлбәттә алар булырга тиеш. Мин күп кенә кешеләр белән аралашам, күп кенә тарихларны ишетергә туры килә, тормыш тарихлары. Алар арасында аянычлары да бар, үкенечләре дә бар, шатлыклары да бар. Менә шушы темалар аралашу, нинди дә булса мәгълүматны ишетү миңа шушы темаларга азык булып тора. Инде әлбәттә шигырьләр арасында үземнең хис кичерешләрем дә бар. Гаиләм, тормыш иптәшемә багышланганнары да, андый шигырьләрем дә бар әлбәттә. Әйдә менә бу чакта гаиләң белән таныштырып китә, тормыш иптәшең белән, кызың, улың белән турында әйтеп киттең. Мин ирем белән, Мирсат исемле ирем, ул Башкортстан ягыннан, Башкортстанда Октябрьск шәһәрендә Московка дигән поселок терәлеп тора, татар авылы. Без аның белән инде 20 ел элек таныштык. Аллага шөкер, 19 ел бергә яшибез. 2 бала үстерәбез. Ирем иҗат кешесе түгел, ул нефть өлкәсендә эшли. Әмма шуңа да карамастан, ирем миңа һәр эштә дә терәк булып тора тормышта. Сайлап меңнәр арасыннан таптым сине сөйгән ярым. Тигез булсын барыр юллар, син бит миңа язган парым. Сүндермәсен кар яңгырлар, сөюнең кайнар учагым. Безнең кебек бәхетле пар бармы икән җирдә тагы? Тормыш тигез генә бармый, булыр карасы һәм агы. Үпкәләшми тату булса,
Синең шигырьләреңне аңлыймай бирә. Анда бит инде шигырь бит ул бөтен кешенең күңеленә кирип китә торган шигырьләр түгел. Шигырь нечкә күңелле булу кирәк, бит. Ничектер күктәрәк жүргән дип әйтим микән, шундыйрак булырга кирәк дип әйтим микән. Гомумән, җир кешесе белән хыялый кеше алар бит аермасы бар. Әйе, монда дөресен әйтергә кирәк инде, ирем минем җир кешесе. Ул ныклы аяклары белән җиргә басып, җирдән атлап йөрүче кеше. Ә мин башкарак. Мин инде канатланып, күбәләктәй һавада, күктә очып йөрүчеләрнең берсе. Бу яктан без бер-беребезне тулыландырабыз да, бер-беребездән аерылып та торабыз. Шуңа да күрә, бәлкем барлык шигырьләремдә ул мин аңламыйдыр да. Әмма дә ләкин ул кирәк тә түгел. Иң мөһиме ул мине аңлый, ул мине тоя, ул миңа һәрвакытта да минем ярдәмчем ул. Һәм мине бу тормышта аңлап яшәүче кешеләрнең берсе. Эльвира, менә хезмәтең буенча, төп хезмәтең буенча син бит инде министр урынбасары. Менә бу шигырьят сиңа хезмәттә эштә комачауламыймы? Юк, Гөлназ, киресенчә. Мин эшемдә финанслар белән дә шөгыльләнәм. Информацион сәясәт белән дә шөгыльләнәм. Дәүләт программалары белән дә эшлим. Бик күп кешеләр белән аралашырга, төрле проектларны тормышка ашырырга туры килә. Һәм менә эшемнән арып кайтканнан соң, тынычлыкта калып, бер үзем генә мин шигырияткә тотынам. Әлбәттә, мин шигырьләрне тавыш булганда, телевизор яки эшләп торганда, яки музыка уйнап торганда, яки кеше сөйләшкәндә яза алмыйм. Шуңа күрә мин аларны кичтән, инде бәлкем минем гаилә әгъзаларым йоклап киткәч күбрәк язам. Әмма дә ләкин менә шушы шигърият миңа ниндидер энергия бирә. Һәм шушы шигърияткә мин үземнең энергиямне салам, әмма дә ләкин шул ук вакытта күктән ниндидер башка бер энергияны алам. Һәм шушы энергия миңа яшәргә, иҗат белән шөгыльләнергә, яңадан яңа проектлар эшләргә ярдәм итә. Бу бер-берсен тулыландырып тора торган ике дөнья. Әмма бу ике дөнья алар минем бер күңелемдә. Эльвира, менә мин сиңа карап утырам да бит. Безнең татар хатын-кызлары нинди матур. Шундый матур киемнәр кигәннәр бит. Нишләп безгә менә шушы матурлыкны, шушы милли киемнәрне кабат кайтармаска икән? Дигән уй менә әле генә башыма килде. Бик матур бит. Менә татар хатын-кызы синеңчә, менә нинди булырга тиеш идеал татар хатын-кызы? Без бит инде татар халкы беренчедән горур халык. Без үзебезнең мәдәниятебезне, үзебезнең тарихыбызны, гореф-гадәтләребезне белеп яшәргә тиеш. Әлбәттә, ул телебез безнең төп горурлыгыбыз һәм безнең киләчәгебез безнең телебез. Әгәр дә без телебезне, тарихыбызны белмибез икән, саклап кала алмыйбыз икән, безнең киләчәгебез юк дигән сүз. Татар милли бизәкләрен кулланып, бүгенге көндә заманча моданы да эшләргә мөмкин. Менә мин инде мәгълүмат чаралары өлкәсендә эшләгәнлектән әйтә алам, бүгенге көндә безнең Ялкын журналы шундый моданы үзе хәтта эшләде. Мондай проектларыбыз бар. Әмма дә ләкин бәлкем бу бик аздыр әле. Үзебезнең милли бизәкләребезне, гореф-гадәтләребезне менә шушы замана таләпләренә туры китереп, заманлаштырып, әгәр дә без күбрәк аудиторияга чыгара алабыз икән, бу безнең бик зур татар телебезне, тарихыбызны саклау юнәлешендә зур эш булачак. Эльвира, синең бит әле мин социаль челтәрләр бит һәрбер кешегә ачык, һәрберебез карап барабыз. Синең бит менә дигән бакчаң бар бит. Син бит бакчада да казынырга яратасың. Бу шигърият белән эш арасындагы вакытка туры килә торгандыр инде. Яисә бакчада эшләгәндә дә туамы шундый уйлар, шундый матур шигырьләр? Туа. Чынлап та, Гөлназ, шулай. Мин бакча эшләрен бик яратам. Гомумән, мин җир кешесе. Миңа менә җирдә казынырга кирәк. Мин җирдән энергия алам. Чәчкәләр үстерергә яратам. Бакчада розаларым бик күп. Яшелчә түтәлләрем бик күп. Мин инде менә ял итәм бакчада эшләгәндә, шулай казынып, утыртып, үстереп, һәм үзем үстергән шушы җимешләргә, яшелчәләргә куанып, аларны кышка
банкаларга әзерләп, мин инде шундай бер рәхәтлек хисләре кичерәм. Шигърияткә килгәндә, бакчада эшләгәндә дә, чәчәкләр белән мәш килгәндә дә дип әйтик, төрле темалар туа, әлбәттә. Мин хәтта бакчада эшләгәндә чәчәкләр белән дә сөйләшәм. Иртә белән торгач, мин алар белән исәнләшәм. Хәерле иртә телим. Ничек матур иттереп ачылгансыз дим. Бәлкем инде бу ниндидер иҗади җан Хыялыйлык. булганлыктан, хыялыйлыкмы? Эльвира, син бит әле клипларга төшәргә дә вакыт табасың. Әйе, Майдан телеканалы белән безнең берничә клибыбыз бүгенге көндә бар телеканалда, РТЦ-дә алар хәзерге вакытта вакыт табырга тырышам. Гөлназ, беләсеңме нәрсә уйлыйм? Без бер генә тапкыр бу тормышта яшибез. Бу тормышны күрә белсәң, аны ача белсәң, ул бик матур. Вакытны табарга мөмкин. Һәр берсе бер вакыт кына бит улай бит. Әйе, бер вакыт кына безнең яшебездә бер вакытта гына бер кайчан да кабатланмый, бер генә көндә, бер генә сәгатьтә, бер генә мизгелдә уза да китә. Тәүлектә 24 сәгать, әгәр дә син дөрес иттереп аны файдалана белсәң, бар нәрсәгә дә вакыт табырга була. Гаиләгә дә, балалар тәрбияләүгә дә, шигърияткә дә, үз-үзең өстендә эшләүгә дә. Мин әле бик күп кенә курсларда белем алам. Торып төрле юнәлешләр буенча үземне профессиональ яктан үстерергә тырышам. Эльвира, син бәхетле хатын-кызмы? Әйе. Мин инде хәтта озак уйлап тормыйча да, пауза алмыйча әйтә алам, Аллага шөкер, Гөлназ, мин бик бәхетле хатын-кыз. Бәхет төшенчәсе бит ул төрлечә аңларга була аны. Минем әнием исән сау, Аллага шөкер. Минем гаиләм бар, миңа терәк булырдай. Балаларым исән сау. Янәшәмдә мине аңлый торган ирем. Бу хатын-кыз өчен иң беренче бәхет. Минем яраткан эшем бар. Бу эшемдә инде мин 20 елдан артык. Мин рәхәтләнеп, елмаеп торып иртән эшкә барам. Күңелемне эшемдә кешеләр белән аралашудан ләззәт алам. Әлбәттә, хыялларым бик күп, тормышка ашмаганнары да бар. Әгәр дә инде аларда тормышка ашса, тагын да бәхетлерәк була, шулай бит хатын-кыз. Әмма дә ләкин бүгенге көндә мин үземне бәхетле хатын-кыз дип саныйм. Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт моның өчен. Эльвира, минем теләгем синең менә шул тормышка ашачак хыялларың тиз арада тормышка ашсын дигән теләктә калам. Менә гел шулай матур шигырьләрең белән халкыбызны куандырып яшә. Җырларың тагын да күбәйсеннәр, сәхнәләрдә яңгырасыннар. Эльвира Әхмәтова исеме һәр вакытта да яңгырап торсын. Уңышлар сиңа. Инде менә бүгенге әңгәмәне тәмамлап, тагын синең иҗатыңа бер генә күз ташлап, соңгы вакытта булган яңалыкны гына әйтеп китәсем килә. Менә Татар сүзе дигән зур бәйгебез булды. Шуның гимнын да язучы син бит әле. Ничек туды бу гимн? Әйе, Гөлназ, бу гимнны язуның тарихы шуннан гыйбарәт. Миңа Шаян ТВ телеканалының директоры Рәмилә ханым Сахабуддинова чыгып, Эльвира, безнең татар сүзе конкурсының зур бәйгенең йомгаклау өлеше булачак. Безгә шушы конкурсның бәйгенең гимны кирәк иде дип әйтте. Һәм мин бу эшкә алындым. Мин инде гимны язганда татар халкыбызның бийеклеге, аның символикасы, безнең Казаныбызның мәртәбә кол шәрифе, Сөембикәсе, безнең кунакчылыгыбыз татар халкының чәкчәкләр белән кунакларны каршы алуы, ачык йөзле булуы һәм татар сүзенең зурлыгы, аның бәясе. Менә шушы уйлар белән утырып, узакта булмады, минем җыр тексты туды. Һәм инде җыр тексты музыка белән бергә килде. Менә шулай итеп, татар сүзе гимны барлыкка килде.
her kim bile. Söyleşeler bar tadarlar tuğan dilde. Şek bilen her konakını karşı alır. Gönüllerine yollap alır, süzler talar. Canğa yakın barından da tatar süzler. Dostlaştıra, birleştire jilde bizne. Ötüp gire her bir yurtta, her gönülge. Tatlı davul, naslı davul, ütemli de. Baş alağız kazan diysen her kim bile. Yıraklardan suyum bike selam yire. Burmalanıp yarılarında idil ağa. Kolu şeriften işitile ozandan da. Canlar yakın barınan da tatar süze. Dostlaştıra, birleştire jilde bizne. Ötüp gire her bir yurtta, her gönülge. Tatlı davul, nazlı davul, ütemli de. Bu gimin uzun ömürlü olsun. Amin, şulay Bik bolsun. motor men onun şiirin okudum, keyin işittim, jirin tingladım. Şunday motor ko'ngilga o'tib kira turgan ham xoliq ko'nglinde xalqimiz uchun g'ururlik uyata turgan jir ol. Mana shunday motor jardan ko'proq bo'lsin deyvera. Ichki holating bilan Rahmat, tashqi amin. holating har vaqtida to'g'ri kelib, baxtli xotin-qiz bo'lib, har vaqtida qadrli ham kerakli bo'lib yasha. Biz Rahmat. sendan motor shiirlar, motor jarlar kutamiz. Rahmat Gülnaz, rahmat bek zor şuşu матур тапшыруга чакырыгыз өчен. Әйнде безнең милләттәшләребезгә мин исәнлек, саулык телим. Тормышларыбыз матур булсын, тыныч булсын. Бердәм булып, бергә булып яшик. Amin, şulay bulsun. Bugün bizim Dünya Stüdyosu'nda konakta Tataristan Respublikası'nın Masukule Məğlumat Şaraları Agentliği yetakçisinin birinci orunbasarı, Tataristan'ın ot kazangan matbuat hizmetkari, Tataristan hem Rossiya Jurnalistlar Birligi a'zasi, hem indi bik ko'p jirlar avtori shoira Elvira Ahmedova bo'ldi. Amin Gulnaz Shayxiy bugunga sizning bilan sog' bo'lashing.